Бер утырып сөйләшер өчен, күңел бушатыр өчен тиешле урында, тиешле кешеләр белән булырга кирәк. Менә бүгенге тапшыруыбызның тиешле кунагы инде үз урынын алды. Бик тиздән без сезне аның белән таныштырачакбыз. Исәнмесез, сез ТМТВ телеканалында Сөйләшергә кирәк дип аталган тапшыру карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадыйрова. Ә бездә кунакта Рифат Зарипов. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Чырык-чырык көлеп торган, син кычыткан чыпчыгын. Әйдә, эшләп карыйк. Ялкынында мәхәббәтнең яным дөрләп, Яраттырдың, гашыйк иттең мине нишләп? Юлларымда йөрим сине, йөрим күзләп. Бары син дип, бары син дип яши йөрәк. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бер өзеп, бер ялгап, күңелләр арасын газаплап сөюдән нинди ямь табасың? Китсәң кит, кайтмаска, яшендәй яндырып, үлгәнчә янарлык утларын калдырып. Күңел эретерлек сүзләр бар, чирдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек. Инде кеше эшләп арды. Тор, улым. Бүген дә бит әнекәй без йөрибез ана тасларына сыенып. Сәлам, Рифат. Беренчедән рәхмәт, шундый тыгыз гастроль графигыңда, бик тыгыз җырлар яздырган этапта, клиплар төшергән этапта бүгенге көнне нәкъ менә безнең тамашачылар белән булганың өчен. Ничек синең хәлләрең? Исәннәрмесез, хәерле көннәр, хәерле кичләр, хәерле иртәләр һәрберегезгә дә, һәммәгезгә дә. Хәлләр әйбәт, вакыт сез әйткәч инде ничек тапмыйсың. Вакыт табып очрашу, мондый әңгәмә сезгә дә, безгә дә һәм тыңлаучыларга да кирәкле булсын. Шулай булсын, әйе. Рифат, әйдә, ерактан син дип кенә дәшәм инде сиңа, кыланып утырмыйбыз. Ну ярар. Шулай булсын. Шулай булсын. Шулай булсын. Гәрчә син бүген. Үзебезчә булсын әле. Гәрчә син бүген депутат кебек килеп керсәң дә бүген. Ансына аерым. Ансына аерым сөйләшербез. Башлыйсы килә ерактан. Син бит инде безнең ерактан килгән Оренбург егете. Әйт әле миңа, менә Оренбург ул бер карасаң, әйме Казан да түгел, Арча да түгел, әйме. Ләкин сезнең татар авылында үскәнсең һәм Менә Казанга килеп, артист булу хыялы ничек барлыкка килде ул? Сөйлә әле шул вакыттан. Һәм мин беләм, менә синең әниең сөйләгәннәрдән син инде 2 яшеңдә үк җырлый башлагансың. Сөйләшә генә түгел, җырлый башлагансың. Әйдә шул мизгелләрдән башлыйк. Әйе, Оренбург дип әйтү белән инде күз алдына килә кешенең. О, ерак бит ул, шуннан килдең. Укырга килгән еллардан ук шундай бер башланган инде. 800 чакрым бит инде ул, Мәскәү ераклыгы дип. Мин Оренбургның үзеннән түгел, мин Северный дигән район, Бакай дигән авылдан. Без граница Татарстан белән дә, Башкортстан белән дә, Самар өлкәсе белән дә э, читтәш э, районда без. Безгә барсы да якын. Э, аннан Казанга килү бу бала чактан бу Аллаһ Тәгаләнең бер нигъмәте, бер бүләге, ул күңелгә шулай салган, шундый мөхиттә үселгәндер инде. Ул вакытта әле ТНВ каналлары да юк, башка каналлар да юк, ТМТВлар да юк, башка каналлар, татар каналлары да юк. Анда ТРТ дигән канал бар иде, 2 сәгатькә чыга торган татар каналы. Шуннан татар спектакльләре бирәләр иде, татар артистларын күрсәтәләр иде, җырчыларны. Шуларны карап, шуларга мөкиббән китеп, бала чактан ук бөтен артистларның җырларын, кассеталарын әти-әниләрдән алдыртып тыңлап, җырчы буласы килү, артист буласы килү, шушы мөхиттә кайнау, менә шул дөньяга кереп чумган идем инде мин. Шуның белән тәрбияләнеп үскән, башкасы күз алдына да килмичә Бары тик Казанны күзаллап кына үскән бала мин. Аңлашылды. Сезнең авылыгыз татар, өйдә гел татарча гына сөйләшә иделәр инде, әйме? Әйе, безнең авылыбыз белән татар авылы, безнең авылда бер урыс гаиләсе дә юк иде. Әмма ләкин без Урыс районына керәбез. Северный район безнең урыс районы. Безнең өч кенә авыл, э, татар авылы. Барсы да саф, чиста татарча, нәкъ минем шикелле сөйләшәләр. Нәкъ синең шикелле сөйләшәләр. Әйе, менә э, үзең татарча сөйләшү бер әйбер, име, ә гаиләдә э, балаларның татарча сөйләшү ул инде икенче әйбер, име. Син өйдә нинди телдә сөйләшәсез һәм мин бик күп сорауларга җавапны белсәм дә инде бүген сиңа ул сорауларны кабатлыйм тамашачылар өчен. Өйдә нинди телдә сөйләшәсез һәм бала, балаң татарча аралашамы? Бу теге бүгенге көндәлек теге урыс Авыр сорау. Әйе, сорау. Бу сорау урынлы сорау, кирәкле сорау инде. Бу барыбызга да менә хәзерге безнең яшьтәге әти-әниләргә нәкъ биреп, шушы сорауга әти-әниләр җавап табырга тиеш һәм дөрес җавабын табырга тиештер дип уйлыйм. Безнең гаиләдә э, Диләрә дә татарча сөйләшә, э, русча да сөйләшә. Мин инде русча белмәү сәбәпле татарча гына сөйләшәм. Шуңа күрә э, ислам русча да сөйләшә, татарча да сөйләшә. Но ничек кенә мин өйдә татарча, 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 татарча дип торсам да, аның өчен теге менә көрәшергә кирәк без инде. Көрәшергә дә кирәк түгелдер. Күпчелек күбрәк сөйләшергә генә кирәктер. Барыбер дә шушы телевизор караулары, телефонда утырулары һәм урамда уйнау, иптәшләр, иптәшләр белән уйнау, шушы мөхиттә булу барыбер үзенекен эшли, барыбер русчаландырып сөйләштерәләр. Әйе, син бит инде аны урманда үстермисең, кешедән саклап аралаштыру. Үзем генә, үзем белән генә йөртим әле, тукта әле, татарча гына булсын дип, мин аны җитәкләп тә гастрольгә алып чыгып китә алмыйм. Ике телне дә үзләштереп бара, но безнең өйдә куелган шундый әйбер бар. Өйдә бары тик татарча, но барыбер 20 процентын кертә русча. Кертә. Сине өйрәтмәдеме соң әле русча сөйләшергә? Юк шул, юк шул. Тырышам инде мин әкрен генә. Молодец. Әйдә менә ислам турында сүз чыккач, менә анарга, аның дөньясы белән әз генә танышып үтик. Ислам инде беренче класска укырга керде инде, син әйтәсең, менә мин бик шук идем, миңа өчләрне шытырдатып көндәлеккә куеп кайтара иделәр. Өчле куйсалар әйбәт әле ул. Исламның ничек соң хәлләре, укулары? Исламның менә быел укуы башланды инде. Әлегә Аллага шөкер, яратып йөри, э, яратып бара, э, ошый. Әле бит әле аларның уку түгел, беренче класс булгач, әле кызыктыралар, спектакльгә алып баралар, концертка алып баралар, рисование ясыйлар, физкультура уйныйлар. Әле садик белән теге ара ниндидер өзелеп бетми. Өзелеп бетми ара. Әле мәктәп белән кызыксындыру чаралары бара. Әле бик Теләп бара, но иртәне бик теләп уянмый, конечно. Аңлашылды. Ну, концерт э, ислам темасы инде ул концерт. Ярата, ярата, Имран да. Барабанга да яңадан язылганнар, гитарага да язылган, тагын тагын шундый музыка. Язылган дисең, син катнашмыйсың ул эшләрдә. Ну, әнисе, әнисе йөртә. Мин бит гастрольдә. Аңлашыла. Ну, син гастрольдә булсаң да, э, гаилә белән шактый вакыт үткәрәсең. Ул яктан син молодец. Рәхмәт. Кара, э, менә ислам бит инде э, син аңлыйсың, музыка белән мавыгу анда 99,9 процент, барабан белән дә мавыгу 99,9 процент. Э, миңа калса, музыка юнәлешеннән әллә кая ерак китмәс инде ул. Ә менә син бу сәхнәнең нәрсә икәнен беләсең, сәхнәнең арты бар икән беләсең, һаман да шактый катлаулы процесслар барганын беләсең. Син әйтмисеңме, Ислам, әйдә әле менә бераз математика укып алыйк анда, я булмаса башка нәрсә белән шөгыльләнеп карыйк. Менә мин үзем үскәндә авылга спектакльләр, концертлар киләләр иде. Мин авыл баласы бит инде. Ә авыл баласын бөтен кешене дә, бөтен баланы да бер төрлерәк тәрбиялиләр авылда, билгеле. Барыбызга да яшерен батырын түгел. Ул мәктәпкә бара, мәктәптән кайта, ашый эчә, әз генә ятып ала да, и анда маллар карарга, тегесен эшләргә, монысын эшләргә, шушы мөхиттә тәрбияләнгән бала мин. Анда синең авылыңа спектакль киләме, концерт киләме, цирк киләме, вакытлары булса, барып кайтасың. Барып кайтасың. Әгәр инде синең анда теләгең никадәр генә бармы, юкмы, ул әйбер рус әйтмешли не обсуждается. Ә, менә мин ул әйбер минем эчтә ниндидер бәләкәй вакыттан ук калган, эх, менә шуны. Но мине теге тыйдылар дип әйтмим, мине барсына да ишекләр ачык иде, әлхәмдүлилләһ. Ә, менә мин исламга әйтәсе килми, улым, болай итмә әле, тегеләй ит, тегеләй итмә әле, болай ит. Ул әлеге мизгелдә ул үзе дә белми әле нәрсә кирәк. Үзенә нәрсә ошый, шуның белән шөгыльләнсен дип уйлыйм мин. Ә үсә башлагач, ул үзенә кирәген, анарга Аллаһ Тәгалә биргән лимит, биргән вакытын, биргән үзенең профессиясен, аны ул барыбер мин әйткәннән генә, мин әйткәннән генә тегендей бул, мондый бул дип ул була алмый. Аның үзенең бирелгән Аллаһ Тәгалә бирелгән аның үз юлы бар. Үз юлы бар, ул үз юлын сайлаячак. Күбесе әйтер инде теге менә артист булган артистлардан э, сорыйлар, балаларыгыз артист булуын теләм. Юк, артист булуын теләмим. Телим, әгәр аларга язылган икән шушы әйберне, булсын, артист булсын. Һәркем үз юлын үтәргә тиеш. Слесарь дип язылган икән, слесарь булсын, сварщик булырга язган икән, сварщик булсын. Һәр эшнең дә үз остасы. Үз остасы булсын, әйе. Әйе, чыннан да шулай. Хәзер ислам дөньясыннан Диләрә дөньясына күчик. Күпләр инде белә, Диләрә ул Рифатның хәләл җефете, тормыш чәчкәсе дип әйтик, әйме? Чөнки Диләрә үзе дә менә чыннан да карап торышка ул шуның кадәр сабыр, тыйнак, менә чын татар кызы, татар хатын-кызы, дөрес татар хатын-кызы нинди булырга тиеш? Менә Диләрә ул шундый, бик җайлы, бик матур карап торышка да. Һәм Тамашачы бәлки белми дә, Диләрә ул шулай ук бик көчле иҗат кешесе. Әле Рифатка кияүгә чыкканчы Диләрә бик оста биюче иде. Безнең танылган Сәйдәш төркемендә име ул биеп йөрде. Рифат, әйт әле, башка биемисең, өйдә генә утырасың дигән таләп куелдымы Диләрәгә? Хәзер бит инде Диләрә менә нәкъ менә Рифат Зариповның тормышы белән яши дисәк тә була. Әйе, әйе, әйе. Без танышканда концертларда таныштык инде, шул ул безгә биюче булып килгән иде безнең төркемгә. Шуннан бер ел концертларда, гастрольдә бергә йөрдек тә, шуннан соң туй булды, өйләнешеп киттек. Ул инде әйтте, юк, кияүгә чыксын да, мин биюне ташламыйм. Ярар, ярар, ташламассың, биерсең дидем. Кияүгә чыктык, бәби тапты, бәби тапты да, әйдә гастрольгә дигән идем. Юк, инде мин беркая да бармыйм диде. Үзенең әйткән сүзе, исламны ташлап калдырып китмәде ул. Ну, хәзер әйтә инде, эх, биисе килә, чыгасы килә, энергиям ташып тора, каядыр куярга кирәк. Өйдә куй дидем энергияне. Өйдә бит. Өйдә куярга кирәк. Әйе, менә энергия күп булгач, димәк, Алла бирсә, икенчесе кирәк инде. Икенчесе. Алла бирсә, насыйп булсын, бик бик кирәк сезгә, чыннан да. Менә Диләрә синең сүздән чыкмый инде, күренеп тора ансы, әйме? Рифат Зариповның, бәлки кайсыдыр гаиләдә әле менә тандем, юк менә ул баш, бу баш дигән, ләкин менә сезнең гаиләдә әйе Рифат баш. Һәм монда бу урысча әйтмешли, не обсуждается. Шулай сизелә ул. Шулай сизелә ул, әйе. Әйт әле миңа, менә барыбер ниндидер компромиссларга кем бара? Җылылыкны кем саклый дип уйлыйсың? Җылылыкны кем саклый дип, икебез дә саклыйбыз инде. Безнең аңлашылмаучанлык та килеп чыга инде. Ул тормыш булгач. Сүздә юк, әйе. Төрлечә була. Кайвакытта ике якка да тартабыз, кайвакытта икебезнекедән бик туры килә. Төрле вакыт була. Компромисска дип, ул да килә, мин дә киләм. Менә Диләрә турында сүз чыккач, Диләрә име, мин Диләрәгә бер тапкыр шалтыратам, Диләрә, без клип төшерәбез, теге әйбер кирәк, бу әйбер кирәк, һәм кич белән инде минем бөтенесе дә әзер. Диләрә шалт-шолт бөтен әйберне әзерләп, Рифатны матур итеп менә шулай итеп күлмәкләрен үтүкләп, чәчләрен ясап, үзе елмаеп килә дә төшә. Ә менә бүген, гадәттә, Диләрә гел миңа шундый әзер Рифатны, әзер реквизитларны әзерләп җибәрә. Ә бүген әйдә Диләрәгә бүләк ясыйк әле. Бу безнең тапшыруыбызның партнеры. Зәйтүн дигән хатын-кызлар территориясе. Монда бары тик хатын-кызлар гына име? Бу сиңа шунда сертификат. Диләрәгә любимый жене дип атала бу, яраткан хатыныма дип. Син аны Диләрәгә алып кайтып тапшыр. Бу спа һәм спорт киңлекләре дип әйтик инде, име? Һәм монда шулай хатын-кыз килеп, Менә без сезне зур эшләргә өндәр өчен илһамландырып торабыз бит. Безгә бит үзебезгә дә каяндыр илһам алырга кирәк. Менә шулай барып, рәхәтләнеп, ял итеп кайтыр өчен безнең партнерыбыз Зәйтүн матурлык территориясе, хатын-кызлар территориясе. Бик зур рәхмәт безнең партнерыбызга. Рәхмәт бик зур. Ә син гаиләдә, менә без сине сәхнәдә имеш шундый позитив, бик һәр кеше, кешенең күңелен күрергә әзер кеше дип беләбез, ләкин гаиләдә дә син шундыйдыр дип әйтү дөресме ул? Юктыр, бәлки. Чөнки син бит инде менә шулай хәй дип тамашачы каршына чыгыр өчен каяндыр энергияне алырга тиешсең. Энергияне шул ук тамашачыларга бирәм, шул ук тамашачылар миңа да бирә энергияләрен. Шулай ук елмаеп килеп чыгам, алар да шулай елмаеп каршы алалар, аларның алкышлары, аларның кул чабулары, аларның менә кешенең бит күзендә, йөзендә весь язылган була. Ул сине яратып карыймы, тикшереп карыймы, теге нинди ният белән караганы шушы энергетика бит инде, шулаймы? Шуларны мин барысын да кабул итәм. Начарын да, яхшысын да кабул ителә. Аның начары автоматически чыгып китә, аның догасы бар. Яхшысы кала. Яхшысын алып калам үземә. Менә алар мине канатландыра, алар миңа көч бирә, алар миңа энергия бирә. Ә мин шушы яхшы алган, алардан алган яхшы энергияне шулай ук үзләренә бирәм. Кире тамашачыга кайтарасың. Менә догасы бар дисең, именно гадәттә ул темаларга бик тә кычкырып сөйләшмиләр дә. Ләкин барыбер менә мактану өчен түгел, ә күңел халәтен аңлар өчен инде сорауны бирәсе килә. Ә син соңгы арада бит инде дин юлына кереп киттең, әйме? Намазны калдырмыйсың дип беләм, чөнки менә съемкалар вакытында да шыпырт кына кереп намазын да укып чыга, ул бөтенесенә өлгерә. Ничек ничек булды бу килү? Ничек булды дип, Лилия, бу чыннан да теге, э, бу чыннан да син бөтен ниләрне сөйләтәсең. Мин моны бернинди журналистларга да беркая да әйткән дә, сөйләгән дә юк. Бу сөйли торган әйбер дә түгел. Бу һәрбер адәм баласының бу дөньяга килгәннән соң, балигъ булганнан соң э, эшләнә торган гамәле. Намаз уку, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлегенә ышану һәм аның кушканнарын үтәп яшәү. Яшәү, тыйганнарыннан тыелып яшәү инде булдыра алганча. Но без адәм баласы, без монда барыбыз да гөнаһлылар. Ничек булды дип, безнең әтинең әтисенең әтисе була инде, безнең Гыйльметдин мулла бабай безнең авылда 40 ел буе мәчет манаралары кискән вакытта мулла булып торган. Безнең канда бар әти яклап, безнең ыруда бар андый әйбер, мин генә түгел, безнең әти яклап та, әни яклап та э, апалар, абыйлар биш вакытта э, безнең дә күбесе шул шул әйбергә кереп киттек. Менә соңгы елларда ул Аллаһ Тәгалә белән килә, теге Тукта әле укыйм әле, анда әти куша, әни куша, абый куша дип кенә укый торган әйбер түгел ул. Ул абыең өчен дә кирәкми, әтиең өчен дә кирәкми, ул үзең өчен кирәк. Үз вакыты сукты, үз вакыты җитте дә, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән менә шушындый әйбер. Әлхәмдүлилләһ, шушы юлга кергәнемә, шушы юлдан Аллаһ Тәгалә чыгармасын, аермасын. Күңелгә үзе кертте. Күңелгә үзе кертте, әйе, күңелгә үзе кертте. Ул теге э, аның үз вакыты. Э, син бит инде аңлыйсың, менә ул теге э, җырлы, моңлы, светский дип әйтик, инде светский тормыш һәм э, әз генә дини тормыш, алар бер-берсенә бер дә туры килми торган әйберләр. Күңелдә менә ниндидер каршылыклы моментлар була башладымы? Ба бар, андый андый әйбер дә бар, күңелдә андый әйбер дә бар. Но менә Аллаһ Тәгалә безне адәм баласын миссия максат белән җибәргән бит монда һәрберебезнең миссиясе бар ярамый торган әйберләр бөтенләй күп ярамый торган сөннәтләрне без эшли торган эш гамәлләрне хәзер сөйләп утырсак менә шулай утырырга да ярамый монда сөйләшергә дә ярамый мондый кыяфәттә дә булырга ярамый бик күп аның әйберләрен бөтен сөннәтләрен дә без үтәп бетерә алмыйбыз без аның өчен без адәм баласы без бу дөньяга гөнаһлы булган өчен килгән һәм гөнаһ эшләр өчен шушы гөнаһларыбыздан арыныр өчен безгә Аллаһ Тәгалә биш вакыт намазны биргән анардан догасын укырга кушкан миннән сорагыз дигән кичеремен дигән. Шуңа күрә мин аларның барысын да аңлыйм, беләм, нәрсәнең яраганын да, ярамаганын да. Күп әле белмәгән әйберләр дә бар, Лилия. Әле укырга да укырга. Алайса безнең бердән бер көнне берәр мәчеткә барып, именно бер 20, 30, 40 елдан Рифат хәзрәтне күрү мөмкинлеге булачакмы? Кем белсен, Раил Садриев, Раил абый көлеп бер сәхнәдән игълан итте. Менә ди, пандемия хәтлек артист булып бирде, пандемиядә концертлар ябылган, и мәчеткә киткән ди миннән. Шулай язып көлеп. Бөтенесе дә әйтәм бит, или Аллаһ Тәгаләдән. Менә бүгенге безнең очрашуда, бүгенге сөйләшүдә барысы да һәрбер алган сулышыбыз Аллаһ Тәгаләдән. Кем белә, бәлки? Ә менә әйт әле, э, ниндидер менә э, соңгы вакытта Рифат Зарипов та теге кызу канлылык бетте. Хәзер гомумән э, эстрадада бит инде конфликтлар э, дөньясына әйләнеп бара име? Кемдер шул пиарны тагын бер кат үзенә игътибар иттерә име? Син э, ул конфликтлардан качырга тырышасыңмы, белмим. Гомумән синең белән эшләү команда өчен дә, иҗади кешеләр өчен дә бик җайлыдыр дип уйлыйм инде мин, име? Шулай дип уйларга хакым бардыр инде безнең шуның кадәр. Әйе, Лилия, безнең бит ничә еллык шактый иҗади иҗади тандемнан соң име? Бу синең планлаштырып конфликтлардан качуыңмы, әллә менә син ниндидер яхшы якларын гына эзлисеңме кешенең? Минем эчке тәрбиямә туры килми ул. Минем андый әйбер түгел. Безнең бит татар халкында әйтемнәр бик күп бит инде. Ашатканга да, таш атканга да ашат дигән әйтем бар, әйме. Бергә менә коллега булып йөрибез, дуслар булып йөрибез. Шул ук бер сәхнәдә чыгышлар ясыйбыз. Һәм шулар белән бергә акырышып талашасың, берәр ел сөйләшмичә враг булып йөрисең, дошман булып йөрисең. Аннары яңадан солянкаларда күрешәсең дә, о, братан дип кочаклашасың. Әйме. Монда нинди братанлык инде, монда нинди дуслык, монда нинди, әгәр синең эчеңдә шуларны уйлап йөрисең икән инде, бу фальши дигән сүз була бит инде. Димәк, фальши Уйнау. Уйнау була бит инде, бу фальши була бер-берең арасында. Шуңа күрә мин брат дип тә кочакламыйм, мин дошман дип тә күрмим. Синдер нейтраль позиция сакларга тырышасың. Миңа миңа барсы да, барсын да хөрмәт итәм, эшләгән һәрбер кешене хөрмәт итәм, барсы да, барсы белән дә. Минем бар үземнең аралаша торган иҗади дусларым, бар исәнләшеп кенә китә торган дусларым, мин аның берсе белән дә конфликтовать итәсем килми. Минем булды, теге якын җибәргән дусларым да булды. Ну, алар үзләрен күрсәтә, эш башлану белән әйтәләр бит, теге юлга чыгып кара, 7 көнлек юлга чыгып кара. Менә шушындый юлларда да булды, билгеле булды. Шуңа күрә ул тәҗрибә белән килә инде Лилия. Э, мин бит инде ул мәктәпне үттем үзем аркылы да һәм Салават абыйда эшләү практикасы миңа зур тәҗрибәләр бирде. Шуңа күрә мин барысын да хөрмәт итәм, яратам. Минем минем дошманнар юк. Менә Салават абыйны э, искә алгач, әйдә ул темага да кереп китик инде, чөнки беренчедән остазың, икенчедән э, бик еш кына э, сторисларда да күрәбез, именно син аны күренеп тора инде, син аны үзеңә остаз итеп алгансың һәм бүгенге көнгәчә әле дуслык саклана, иҗади дуслык саклана. Салават Фәтхетдинов, Рифат Зарипов тормышында роль уйнаган кешеме ул? Ни дәрәҗәдә уйнаган кеше ул? Зур роль уйнаган кеше ул Салават Закиевич минем тормыш юлында. Теге ул миңа теге әйтмим теге авылдан тартып алып кил әле улым кеше алай түгел. Мин аны балачактан тыңлап үстем. Ул минем кумир, теге менә Салават абый кебек буласы килү дип балачактан хыялланулар. Хәтта минем авылда теге яңа елларда сабан туйларда җырлаганда миңа әйтәләр, син Салаватны бәреп атасың дип. Эй, ышанып, шундый зур өметләр белән Казанга килгән. Күршеләр дә әйткәч инде. Шунарга укырга килдем, шунда укыдым, шунда белем алдым, шунда эшләдем. Аллаһ Тәгаләдән ни сорадым, Аллаһ Тәгалә менә шушы юлларны әкрен-әкрен генә ачты, ачып барды. Һәрбер баскычны атлап менеп барам әкрен генә. Әлхәмдүлилләһ. И бүгенгесе көндә дә без аның белән яхшы аралашабыз, Аллага шөкер. Э, ул миңа үзенең киңәшләрен бирә, беркемгә дә әйтмәгән киңәшләрен дә әйтә ул миңа. Э, ул миңа киңәшләрен бирә, кайвакытта туктап калырга куша, кайвакытта атлап китәргә куша. Ул куша гына түгел, бит әле минем үземнең баш бар. Э, шуңа күрә ул минем теге э, кем сенсей дип аталамы ничектер алдан теге юл ерып бара торган бер э, алар сызган юллардан барабыз бит инде без яшь яшь буын артистлары дип әйтик инде. Син минем бәхет кошымы, әрнү сагышым микән? Кычыткан чыпчыгын сөеп, әллә ялгыштым микән? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Чырык-чырык көлеп торган, син кычыткан чыпчыгым. Әйдә, иҗатның тагын бер өлешенә тукталыйк инде. Ул безнең э, уртак темабыз, ул да булса клиплар. Әйт әле дөресен, ачуланалармы син, нишләп син һаман бер кешедә төшерәсең дип, нишләп һаман хатыныңны төшерәсең дип, шундый сүзләр киләме, юкмы, чын дөресен әйт әле. Клипларны э, турында монда Лилия син сөйләргә тиеш, чөнки бөтенесенең хуҗасы син, режиссеры син, э, төшертүчесе син. Шуңа күрә сезнең команда, сезнең командага беренче рәхмәт әйтәсе килә. Э, бөтен тамашачылар исеменнән һәм шәхсән үзебезнең төркем исеменнән, үземнең исемнән шундый уңышлы, матур тамашачыларга җиткерерлек иттереп э, эшлибез, Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Э, анысы өчен үзегезгә рәхмәт. Туган яктан җылы җилләр исә Әллә әнкәй мунча якканымы Көне төне безне көтәсеңдер Йокламыйча ачып капканы Бүген дә бит әнкәй без йөрибез Канат тасларына сыенып Чәең генә бер дә суынмасын Без кайтырбыз бергә җыелып Бүген дә бит әнкәй без йөрибез Канат тасларына сыенып Чәең генә бер дә суынмасын Без кайтырбыз бергә җыелып Без кайтырбыз бергә җыелып. Хатынны Диләрәне төшертү буенча инде э, бер-ике ел элек микән, өч ел элек микән язалар иде. Нәрсә бүтән кызлар юк мәллә төшертергә, бүтән кызлар беткән мәллә, менә безнең кыз бар, безнең кызны алыгыз. Фәлән кызы бар, э, исемнәре белән язалар, шул кыз бар, шуны төшертегез дип. Э, ну, менә мин башка кызлар да бардыр, сүзем дә юк. Но менә минем клип өчен миңа калса, минем өчен Минем хатыннан да чибәр хатын юк бит минем өчен. Дөрес әйтәсең. Мин дә шулай уйлыйм. Шуңа күрә. Шуңа күрә гел аны чакырабыз, әйме? Шул. Бер ачып, бер ябып, күңелем капкасын калдырып киткәч тә әйләнеп кайтасың. Калдырып киткәч тә әйләнеп кайтасың. Бер өзеп, бер ялгап күңелләр арасын газаплап сөюдән нинди ямь табасың? Китсәң кит, кайтмаска яшендәй яндырып, үлгәнчә янарлык утларын калдырып. Менә клиплар дигәннән, ниме бу яктан хәтеге икәү кара-каршы очрашканнар да берсен берсе мактап утыралар килеп чыкмасын, ләкин синең чыннан да иҗатың бик бай, шул ук клиплар да бик бай, чыннан да син алар өстендә бик күп тырышып хезмәт куясың. Һәм менә бер беренче мәлдә Рифат Зарипов ул комедия артисты кебек кабул ителде, әйме? Аның клиплары да шундый, әйме, көлдерә торган, анда кушылып җырлый торган, бии торган иде. Һәм бер мәлне китте шундый җырлар сәхнәдә. Күңел эретерлек сүзләр бар. Менә хәзер соңгы чыгарган премьераң Әнкәй. Рифат, бу нәрсә белән бәйле? Бу синең үзеңнең теге күпкырлы талантлы кеше булуыңны күрсәтәсең киләме, әйме? Син көлдермәкче буласың. Нәрсә белән Күпме бәйле? җитди булып утырасың икән. Әйе, нәрсә белән бәйле менә шундый җитди җырларның һәм бик көчле җырларның хәзер синең иҗатыңда килеп керүе белән? Нәрсә белән бәйле? Бу менә ничек дип әйтим икән, Лилия, менә опять-таки мин уйлап чыгарган әйбер түгел. Аллаһ Тәгаләдән. Менә башланганда мин җырчы буларак килдем, мине сразу укытканда әйттеләр, балакаем җырчылар бик күп, Шәмси абыйлар да, Салат абыйлар да, алып баручылар әз, юмористлар әз, син юл, шул юлны алып бар, чөнки син мунча ташларын карап үскән, чөнки синдә шундый осталыгың бар, югалтма, моны суга салма дип. Һәм мин шул өлкәдә үземне күбрәк ача башладым, һәм миңа шул ошыйдырый да иде. Аннары туйлар алып барып, мәҗлесләр белән, аннары шунда җырлый да башладым, җырлаганны да ошата башладылар. Кодачалар дигән җыр чыкты, тегесен, монысы китте, китте, китте. Юмор буенча концертка килгән тамашачыларга беренче концерт безнең гел кызык белән генә җырлар, кызыклар шундый теге гел концерттан чыккач, теге ничек булды Рифатның концерты? Белмим, кызык булды инде. Теге нәрсәсе кызык булды соң? Белмим, просто көлдек инде, рәхәтләнеп тә җырладык. Ә әйтә торган сүз, фикер, ниндидер мәгънәле әйбер төшеп калган юк аның урында. Ә бит безгә килә тамашачы минем яшьлекләр генә түгел, анда абыйлар, апалар да килә, безнең яшьлекләр дә килә, яшьләр дә килә. Без бит сәхнәгә чыгып басканбыз икән инде. Шәмси абыйның шундый сүзе бар, җырлар өчен, юмор сөйләр өчен сәхнәгә чыкмыйлар, сәхнәгә фикер әйтер өчен чыгалар. Фикерең юк икән, йөрмә кеше көлдереп дип. Менә шуны минем ул бер каядыр чорналып калган һәм шушы концертларны эшләп, әз генә хаталамыйча яшәми бит адәм баласы. Менә безнең дә шушы аннары, әһә, монысы да кирәк икән, тегесе дә кирәк икән. Шул ук бу сүзләрне миңа Фирзар абый да, Айдар абый Тимербаев та мәгънәле җырлар да кирәк, энем, мәгънәле җырлар кирәк дигән әйбер менә шушы әйбергә кертте. Иң беренче Сабырлык дигән җырны Фирзар абый язып бүләк итте. Ул шулай ук тамашачылар бик яратып кабул иттеләр. Анда күңелле төрле сүзләр бар, Әнкәй, Әлфред абый, башка-башка җырлар. Һәм яшь белән дә киләдер, Лилия. Мин аны алданрак биргән булсалар, мин аңламас та идем. Нәрсә кирәк инде ул? Син күңел халәтең белән үсеп җиттең. Күңел халәте белән, күңел халәте белән. Мин ул җырларны аңлап җырлыйм. Булдырылганча җиткерәм кебек шикелле төсле сыман тоям инде үземне. Кемдер әйтәдер инде, нәрсәгә җырлый инде дип. Кем концертта әйтүчеләр дә бар, балакаем, ник җырлыйсың соң син? Без бит синнән юмор көттерергә килдек. Кайсы әйтә, ник сөйлисең син, ник күп сөйлисең? Концерт карарга килдек, җырлыйсың юкмы, конца диләр. Менә тамашачыларга барсын да матурлап, төреп бирергә тырышабыз. Күңел эретерлек сүзләр бар, Җирдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә Саклап йөртерлек сүзләр бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, Җирдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә Саклап йөртерлек сүзләр бар. Гомер буе Кем ул менә бүген Рифат Зариповның тамашачысы? Ничек уйлыйсың? Кем ул дип, э, теге Ничә яшь аңарга? Кай яши ул? Менә шундый характеристика ясаганың бармы Минем синең? тамашачы гына түгел, гомумән татар концертының тамашачысы авылда яши. Ну, гап-гади без татар концерты дигәч, авыл халкы күз алдына килә. Безнең татар концертларына нинди генә дәрәҗәдә куйсак та, элита, татар элитасы бик сирәге килә, наверное. Татарның зур элиталары, алар чит илгә барып концерт карый. Безнең концертларга бик сирәге киләдер аны. Ул бик куркыныч әйбер инде, чын дөресен әйткәндә. Ә безнең татар артистларын ашата, безнең татар артистларын яшәтә, безнең концертларга мөкиббән китеп, яратып йөри торган тамашачы район халкы, авыл халкы. Шул ук Казанда яшәгән тамашачылар да, Казан халкы да, аларның да чыгышы авылныкылар. Шуңа күрә киләләр алар безгә. Һәм безнең дә артистлар сәхнәдә яулаган популяр артистлар, алар да авыл егетләре, кызлары. Ләкин беләсеңме, телне саклау өчен, балалар татарча сөйләшсен өчен, бәлки безгә ниндидер теге заманча әйберләр ясый башларга кирәктер. Кирәктер, заманча әйберләр дә кирәктер, сүзем дә юк. Э, андыйны эшләүче яшьләр бар бит. Менә безнең яшьлекләр, бездән әз генә яшьрәкләр э, буын дип әйтик инде. Алар современный Европа стилендәрәк итеп сүз татарча сүзләр татарча. Әйе, безнең бездән килә торган балалар бит җырларны тыңларга тиеш. Тукта әле, менә хәзер мин үземне үзгәртә алмыйм бит. Тукта әле, алам, үзгәртә алам. Но мин менә бу булган тамашачы китә, яңасы килә. Гә мөмкин. Но безнең татарда татар тамашачысына ике тапкыр артист аталмый. Бер чыктың, бер нинди булып, шундый булып кабул итәләр. Икенче тапкыр син уже тукта әле, мин башка төрле. Үзгәрим әле. Ул була торган әйбер түгел. Хәтта примерга да китерә торган артистлар юк. Менә әйткем, менә бу артист менә шулай чыкты да, менә шулай булды да, аннары үзгәрде, менә болай чыкты, тагын итеп китте. Юк. Әйе, шул чыннан да ансы бар. Урыста башка стильдә бар. Аларда сүгенү дә килешә, аларда сугышу да килешә. Аларның менталитет башка. Безнең татарда ак-ак, кара-кара. Или син яхшы бул, или син начар буласың. Син яхшымы соң, начармы? Ансын уже тамашачыдан сорарга кирәк инде. Рифат Зариповны шалтыратам да, әйдәм әйтәм, тапшыру төшерәбез, шулай шулай. Рифат әйтә, юк ди, бүген килә алмыйм ди. Диләрәнең әти-әнисе кунакка килә ди. Аларны берничек тә ди ташлап чыгып китә алмыйм ди. Рифат, ничек кабул итте Диләрәнең әти-әнисе һәм бүгенге көндә мөнәсәбәтләр ничек? Диләрәнең әти-әнисе мине ничек кабул иттеме? Әйе. Бик әйбәт кабул иттеләр, э, аңлап кабул иттеләр. Э, ничектер барыбер әле аларга кунакка кайтканда беренче вакытларда алар минем бит шул беренче чыгып беренче концертлар алар теге шуннан гына күрә белә башладылар. Алар шул шул вакытларда өйләнешеп гаилә корып җибәрдек. Шунда инде безнең үсешләр китте әкрен генә, тамашачыга танылу, тамашачы безне күтәреп алды. Әле хәзер дә кайтсак та, алар ничектер миңа барыбер теге артистка караган шикелле карап утыралар. Андый әйберләр дә бар. Но соңгы елларда инде уже барыбер теге барыбер теге ничектер җайлану дип әйтү түгел инде ул теге ияләнү. Ияләнү ныграк артыбрак бара. Кара, бәлки алар сиңа артистка караган кебек карыйдыр, син анда кайтып бернәрсә дә эшләмисеңдер, бәлки. Бик сирәк кайтасыңдыр. Сине телевизордан күбрәк күрәләрдер. Менә тагын бер серне әйтәм инде. Әйдә инде. Кул белән эшләргә яратмыйм. Э, теге бәләкәй чактан ук бакчага чыксак та акырып я җырлап торадыр идем, я теләсә нәрсә сөйләп торадыр идем. Эш юк, эш кушып түгел инде. Теге төпчек бала булгач, төпчек малай булгач инде абыйлар бар, ике. Сиңа эләкмәгән инде ул. Эләкмәгән инде. Эләксә дә инде сәбәп тапканмындыр инде, ярар дигәннәрдер, кул селтәгәннәрдер инде, эшнең дә рәте булмагандыр инде. Шуңа күрә монарга кушып боздырганчы, шуңа күрә Әби белән бабай кайткачтын да безне алар сый-хөрмәт белән каршы алалар, ашарга әзерләп, пловлар пешереп, шашлыклар кыздырып, анда эшләрен бетереп торалар, эш кушмыйлар. Әй. Ну, ике-өч көнгә кайткан кияүгә нинди эш кушсыннар инде, шулай бит? Шулай дип уйлыйк инде, әйе, шулай дип уйлыйк. Ну, мин намек Шулай булсын, әйе. Менә Рифат, сез гаиләдә өч егет, име син төпчеге дип инде әйтеп торасың. Ә, һәм хәзер бөтенегез дә бергә өчәүләп э, эшлисез, име? Эш һәм туганлыкны аерырга туры киләме? Эш белән туганлык, әйе, без бергә эшлибез, бергә яшибез, бергә яшибез дип инде аерым-аерым яшибез инде, элегрәк шулай яшәдек, бер квартира, бер фатирда яшәдек. Юктыр дип уйлыйм, но эштә инде теге эштә һәрберебезнең үзенең вазифасы бар куелган. Бер абый бер эш өчен җаваплы, бер абый бер өчен җаваплы, мин үзем эшләр җаваплы. Эш вакытында кирәк икән, алар миңа да шелтә белдерә, кирәк икән, мин дә аларга шелтә белдерәм. Теге әйтәләр бит урыста, Служба, служба, дружба, дружба дип. Шуңа күрә Юк, ул эш эшли башлаганчы, уртак эш эшли башлаганчы бөтен кеше шундый әйбәт, әйме? Син дә игътибар итәсеңме? Әйе. Ләкин уртак эш эшли башлагач, анда килеп чыга, монда килеп чыга. Менә бу уртак эш моменты бозмыймы ниндидер якынлык хисен? Әйе, бу сүзләрне инде миңа бик күп артистлардан да, олпатлы артистлардан да ишетергә туры килде бу сүзләрне. О, Рифат туганнары белән эшли башлаган, менә килеп-килеп әйтәләр, бер-ик берәр ел эшләп карыйсыз да, акча бүлешеп, сугышып, талашып бетәсез, тегеләй итәсез, болай итәсез, мәңге аралашмаска әйләнәчәксез дип. Аллага шөкер, әлегесе көндә менә бер-беребезне аңлап, олыны олы итеп, кечене кече итеп, аңлашып, санлашып киләбез. Бездә андый әйбер юк. Бу синең акча, бу минем акча. Теге хәзерге вакытта бит инде кеше теге шушының әйбер, шушы әйбер белән сугыша, бүлешә. Дөнья малы белән. Әйе. Мәңге кирәк түгел теге. Кирәк инде ул яшәгәндә кирәк. Теге бер файдасы әйбер бит ул. Син аның белән үзеңә күпме гөнаһ кына җыясың шул шушы әйберләр белән. Талашып, сугышып, бүлешеп, алар барысы да кала. Әле ул синең кала дип уйлыйсың, балаңа дип уйлыйсың. Аларга да калмый ул, аларга да кирәк түгел. Ә шуның өчен син күпме туганың белән араны өзәсең. Ә туган белән араны өзелде, син җәннәтсез дигән сүз. Алла сакласын. Бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә без аны барыбыз да аңлыйбыз, туганнар арасында бу әйбер безгә мәгълүм. Алар да бар икән, безгә бирәләр, мин дә бар икән, аларга бирәм. Бездә юк андый әйбер. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бүген Рифат Зарипов нәрсә чыгырдан чыгара ала? Бик э, шундый шома-шома гына үтеп китәсең син сорауларны. Чыгырдан чыгара дип, чыгардан нәрсә чыгара? Юк әйбер дә чыгарырга может, Илья. Менә кәефнең менә һава торышы шикелле һәм менә апаем һава торышы шикелле, ни, характер. Пока кояшлы түгел әле, читкә китеп утыра әле дигән. Әйе, шулай. Кызык итеп теге кыргыда килеп кызык һәм менә апа дип кызык итеп килә дә. Э, минеке дә шулайрак була инде. Но мин барыбер позитив, кызык табырга тырышам. Кәефеңне никадәр үзең бетерергә тырышсаң да, чыгардан чыгарга тырышсаң да, үзеңә генә минус. Еврейларның шундый әйтемнәре бар. Не психой и не борчылманский. Синең борчылганыңа психовать иткәнеңә акча түләнми дип. Шуңа күрә чыгардан чыгарырга мөмкин дөрес түгеллеклек, ялганлык, алдау. Менә ишеткәнең бармы үзең турында шундый кызык сүзләр? Нинди? Гайбәтләр. Бар. Менә иң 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 э, зур сенсациясе нинди? Дөрес түгел информацияне. Әйе. Әйе, менә бер теге сенсация дигән сенсация түгелдер инде. Үзем өчен ачышлар. Әйтик, менә ике дус, минем дә дус, бер өч, ну, өч-дүрт дус, менә без әйме. Соңгы арада, допустим, мин алар белән аралашмыйм. Алар икесе аралашалар, мине сөйләшеп утыралар. Берсе бер ягымны белә, берсе бер ягымны белә, икесе сөйләшәләр. Аннары алар да дус түгел, икесе дә шалтыратып миңа сөйлиләр. Бу турында минем болай дип әйтте, тегесе тегеләй дип әйтте. Ә мин икесен дә мактыйм. Ә син еврей. Белмим, еврейдерме, юктырмы. Менә миңа шулар кызык. Менә шушы әйбер теге эчтән уйлыйсың, эх, ну, нишләп, нигә кирәк бу әйбер дип. Ә синең кәефең төшә менә шундый э, дусларның китүенә, чөнки тормыш бит ул иләк кебек гел иләп тора синең әйләнә тирәңне. Элегрәк китәдер Лилия. Менә намаз Аллаһ Тәгалә бөтен яктан теге кирәге килә, кирәкмәгәне китә. Монда ябышып ятырга берсенә дә кирәк түгел. Шулай ук теге дусларга да, танышларга да, эшеңә дә без бу дөньядан без дә китәчәкбез вакыты җиткәч. Монда без бер әйбергә дә бәйләнергә кирәк түгел. Гаилә дә, барысы да, барысы да вакытлыча бирелгән әйберләр. Килгән киткән кешегә үпкәләп тә утырасы түгел. Элегрәк менә яңадан шунда кайтабыз инде, намазга хәтле кәеф кәеф төшәдер, дусларның теге шундый арттан сөйләгәннәренә, алдан килеп әйтмәгәннәренә, нидер алдаганнарына. Хәзер юк. Хәзер теге ничек диләр әле? Тирең калынайдымы? Юк, тирең калынаймады теге. Интересно слушать ложь, когда ты знаешь правду. Әйе, андый момент бар. Вот шул. Шуңа күрә килешәм барысы белән дә. Ялган сөйләсәләр дә ышанам, дөресен сөйләсәләр дә ышанам. Үзем дә э, котыртып куям. Кирәк икән. Өстәп тә куярга. Әле алай гына түгел, болай да булган дип. Әйе. Бәлки алай булмагандыр да әле ул. Бәлки булмагандадыр. Әйе. Менә Рифат, э, хәзер инде Аллага шөкер дип әйтик, без әзме күпме шәхес буларак формалашкан кешеләр бит инде, әйме? Менә әйтәләр бит, ир-ат тормышында ул үстерергә, агач утыртырга һәм йорт салырга тиеш диләр. Без беләбез инде син йорт салып ятасың, ниндирәк хәлдә. Үзең бер кадак та какмаган да сөйләде әни. Алай димә инде эфирдан. Эфирдан әйтми. Берне кактым мин, берне. Берне кактың. Берне кактым, әйдә. Күрсәт инде, нинди ул өй, хыял идеме бу, нәрсә иде? Моның өчен монда сөйләшеп утырмыйбыз, моны менә экранга игътибар. Менә уже моны эшлибез. Коймаларны ясыйлар. Алла бирсә. Кергәнеш бара. Бетерелде. Так вот. Хәзер. Мунчаны җиткереп бетерделәр. Ничего уже крышасы иртәгә латласа чыгар юкарга. Аллага шөкер. Эш бара. Күрше ягына да кыймга әйбәт булды. Подарок булды инде анарга. Миннән. Менә бүген Рифат Зарипов нәрсә турында хыяллана? Нинди планнар белән яши һәм бүгенге Рифат Зариповны нәрсә бәхетле итә ала? Бүгенге Рифат Зариповны бәхетле итә илләрнең тыныч булуы. Дөньялар имин булсын, гаиләләр исән-сау булсын, барысы да әйбәт булсын. Теге мин әйтмим дә, концертлар гына гөрләп барсын дип. Концертлар гөрләп бару ул безгә генә һәм тамашачыларга. Концертка йөрми торган тамашачылар бар. Артист булмаган кешеләр бар. Һәркемнең үз юнәлеше, үз юлы. Менә һәрберебезгә дә бу дөньяда, бу җирдә яшәгәндә рәхәт насыйп булсын. Ике дөнья рәхәтне насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Һәрбарчабызга да. Дип әйтерсең дип көткән идем. Менә шулаймы? Әйе. Рифат, сине йөдәтә, синең ачуыңны китерә торган тагын бер э, тема бар, ул да булса синең ябыклык. Зубочистка, тагын нинди, нинди генә чагыштырулар тапмыйсың, син туймадыңмы әле ул чагыштырулардан? Ой, минем ачуны китерә торган. Китерми, Лилия, нишләп китерсен ул минем. Каян чыгып әйтәсең аны? Сез, без кайчан да булса бер 5-10 кило өстәгән Рифат Зариповны күрәчәкбезме? Алла бирсә, депутат булгач, Алла бирсә. Кызыл галстуклар тагып, депутат диярсең. Алла. Туктале, нигә диярсең? Менә сорыйк әле халыктан. Җәмәгать, менә мин депутат булсам, әйме? Мине сайлар идегезме? Ай, Рамил. Ышанма. Ни? Ну, теге бюллетеньдә голосуйте за меня дип торсаң, ну, ярар инде, без тавыш бирербез сиңа. Ну, белмим, халык сиңа алай галочка куймас шул. Юк, тукта әле. Нигә алай дисең? Ну, синең йөзеңә карау белән ачлык елы игълан иткән шикелле. Нисе? Менә сине генә карап әйме? Урожай уңа диерсең. Прямо, Алла. А чё, а чё? А чё? Мин гончий порода просто. А еще зубочистка. Минем сияктәш братым. Рамил, әйдә, тишек ертыктан көлеп тормасын әле. Э, таза Рифат белмим инде, бәлки киләчәктә булыр. Минем бу ачуны китерми ул әйбер. Э, ачуны китерсә, мин аны үзем әйтмәс идем сәхнәдән. Э, нәрсә әйтсәләр дә, теге мин аны аңлап кабул итәм, юмор итеп кабул итәм. Кемдер эчен бушатыр өчен дә әйтәдер инде теге, әйттем әле монарга дип. Ярар бушансын, анарга рәхәт булсын. Ул бит миңа, мин бит аны кабул итмим, барыбер теге мин үземә уйланып йөрмим аның өчен. Эй, миңа шулай дип әйттеләр, болай дип әйттеләр дип. Нормально все. Сине беренче тә үпкәләтеп булмый, димәк. Мин үпкәли белмим, Лилия. Үпкәли белмисең. Минем күңелне кайтарырга була, үпкәләтеп булмый. Үпкәләтеп булмый. Һәм гомумән менә шундый бер әйтем бар бит ул, әмма э, японнардамы шунда, менә сез миңа карыйсыз, мине күрәсез, сез миндә күргән әйбер ул э, минем әйбер түгел, ә сезнең әйбер. Әйе, әйе, ул әйберне мин тоже кулланам. Менә миңа син тегеләй, син болай, син шундый диләр. Кайсы берсе э, күбесе әйтә, Рифат хитрый бит ул, Рифат бит ул бай гына да. Миндә барысы да бар. Мин юк димим бит, бар, барысы да бар. Яхшы да бар, начары да бар, хитрость та бар, барысы да бар. Нәрсә күрәсең килсә, барысы да бар миндә. Барысы да бар. Барысы да бар миндә. Үзең сайла. Э, Рифат, э, синең социаль челтәрләрдә яшел мотоцикл пәйда булды бит әле бу арада. Ой, быел җәй чаптым мин аны. Әйбәт мотоцикл, әйме? Сөйлә, нинди, нинди мотоцикл? Син гомумән менә каршылыклы кеше. Я син балыкка барып утырасың, яме дөньясыннан туып. Я, О, быел балык тоттым, 6-7 кило сызында чыгардым, Лилия. Күрде, күрдем, күрдем. Әздән генә алып кереп китмәде дип язган. Әй, алып кереп китте, кармак алып кереп китте, мин мине алып кереп китмәде шүте. Сине сине алып кереп китергә дә мөмкин, яме? Менә шундый каршылыклы кеше кеше э, кебек имеш син бер карап торышка. Балык тоту бит инде ул менә шундый салмак, теге тормыштан тәм табып шундый кешеләр. Рәхәтләнеп онытылып. Рәхәтләнеп онытылып, ә мотоцикл, яшел мотоциклда дөбер шатыр чабып йөрү ул гомумән икенче кеше кебек. Әйт әле, компромисс каян килә дә бу хоббилар, тагын без белмәгән хоббилар бармы әле Рифатта? И, сез белмәгән хоббилар, йокларга ярату бар әле минем. Онсын да бик тәмләп, бик рәхәтләнеп йоклыйм, әй, рәхәтләнеп 18 сәгать йокларга могу мин. Уятмасалар. Уятмасалар, әй. Тоташ. Тоташ йокларга. Бер дә тормыйча. Бер дә тормыйча. Юк инде торып чәй эчеп керергә могу. Ну, мин шундый. Вот какой есть, такой есть, извините. Менә мин сиңа бүген сорауларны күп бирдем һәм тапшыру азагында килгән кунак үзе миңа сорау бирә. Син Лилия. Синең нинди соравың бар? Мин сине тыңлыйм хәзер. Лилия Кадыровага шундый бер сорау. Менә яңа тапшыру эшли башлагансың. Неме? Бик матур. Булырга ошап тора. Бу тапшыруны караган тамашачылар Бу бу тапшыруны карап тамашачылар үзләренә нәрсә ала һәм аларга кирәкме бу тамаша? Кайбер вакытта менә без кешене бик әйбәт беләбез кебек, әйме? Ләкин кешенең күңелен беркайчан да утырып сөйләшмичә ачып бетереп булмый. Һәм һәрбер ниндидер яңа эш башлар өчен, ниме, дуслык башланып китер өчен, ниме, я мәхәббәт башланып китер өчен, уртак иҗат, уртак эш башланып китер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Утырып сөйләшергә кирәк. Менә шуңа күрә мин дә үземнең геройларымны, име, менә әйе, алар бик танылган кешеләр, бик популяр кешеләр, бик кызыклы кешеләр. Ләкин алар белән утырып сөйләшү аларның әле без белеп бетермәгән якларын ачадыр дип өметләнәм мин. Һәм шуңа күрә мин менә кунакларымны да үзем яхшы белгән кешеләрне чакырырга тырышам. Шуңа күрә менә шундый утырып сөйләшүләр, җанлы аралашулар чыннан да бер караганда бик гади әйбер, әйме? Ә икенче караганда без шундый теге тиз ритмлы тормышта эшли, эшли яши башладык. Җитми ишиме? Җитми, аралашу җитми чыннан да кешегә. Ок танда отыл менә шундый аралашу, кыска аралашу һәм син кешенең Күңелендә бу мизгелдә нәрсә, ул сиңа, әйдә, бар аптыратма, кит әле дип кенә ок яздым икән, или ок, әйбәт, әйдә, мин синең белән дип яздым икән, без аңламыйбыз. Шуңа күрә күрешүне беркем дә әле сызып ташларга тиеш түгел дигән ният белән, менә бу тапшыруга үземнең кунакларымны җыя башладым. Шулай дип әйтсәм ярыймы? Ярый. Һәм тагын бер кыска гына сорау сиңа, Лилия. Килгән кемнәр дип атала инде? Кунаклар. Килгән кунакларыңны ачып бетердем дип уйлыйсыңмы? Кайсыдыр кунакны, әйе, мин аның белән бер дулкында булып, бәлки кереп китеп ачып бетерә аламдыр, әйме? Ә, кайбер кешене ачып бетерә алмыймдыр. Бәлки кайбер кешене мин аңлап бетергәнмәсәм дә, тамашачы аңлап бетергәндер. Ә, бәлки кайберәүләр киресенчә булгандыр. Шуңа күрә, Бу шундый теге күп нокталар куеп калдыра торган сорау. Бик зур рәхмәт, Лилия, безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Бүген бездә кунакта Лилия Кадырова булды. Бездән аерылмагыз. Бик зур рәхмәт. Күңелле, гадәттәгечә күңелле, эчкерсез әңгәмә төзергә тырыштык без Рифат Зарипов белән. Рифат Зарипов Татарстанның атказанган артисты бүген сезнең белән бергә булды. Эчемдәге тышымда. Рәхмәт. Мотоцикл. Мотоцикл кала Яшел мотоцикл алган. Әйттем. Ә мин алмадым, абый алды аны. Ник ул синең матай түгелме? Абыйныкы. Ә ник син минем матай дип ялганладың? Потому что мин сине Азат Фазлыев дип уйладым. Инде матай ул синең Инстаграмда. Минем матай бәй, кемнеке булсын. Минем минем матай. Депутат булсам, Рифгатович, Рифгатович, шакып керегез. Так, 88 елгы. 4 июль. 4 июль. Бүләкләр круглый год кабул ителә. Белеме буенча. Белеме буенча Казан мәдәни һәм сәнгать университетының Курчак академия театры. Юк, дөресен әйт. Дөресен әйт, миңа экранга язырга кирәк. Университеты. Ага. Шунда. Нинди факультет? Эстрада бүлеге. Эстрада. Нормально, тонешь сам, топи другого. Тукта, монда Алла теләсә дә бисмиллах тормыш тонешь сам, топи другого. Дөрес, дөрес, дөрес. Ну, мин үземнән уйлап чыгарып сөйләргә не имею права. Ярамый бит. Тукта, ярар. Ул бит ширк була уже. Ярай, ярай, тукта, бик остаргансың син. Мин алай ук тирән, тирән керә алмыйм.